Əuzu billahi minəşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum və rahmetullahi və bərəkatuh. Muhtaram müsəlman qardaşlar. Соңгы вакытта бик күпләребезнең ишетеп, яки үзләребезнең дә хәтта шундый бер хәл белән очрашканнары бардыр. Ул да булса, безнең кечкә фәнгә буйсынмый торган күренешләр. Мәсәлән, сихерчелек, багучылык, кешенең тиктемалдан акылы башы китүләре, бәргәләнә башлаулары, хылкы үзгәрүләре, я булмаса, гаиләләрнең тик торган җирдән таркалып китүләре, һәм хәтта кайбер кешеләрнең күргәннәре, ишеткәннәре бардыр, мәсәлән, иләрендә булган төрле тавышларны, шакуларны, кеше тавышларын яки әйберләрнең хәтта очып йөрүләрендә. Менә мондый әйбер бер караганда, әгәр дә кешегә әйтсәң, фәнни кешегә дип әйтик, ул әйтә, үзем күрмичә ышанмыйм дияр. Әгәр үзе күрсә дә, бу гипноз, я булмаса минем психикама зыян килгән, монда берәр нинди газ бар ахрысы, я булмаса ниндидер электр тогының тәэсиридер бу дип, шундый аңлатмалар эзли башларга мөмкин. Әмма бу аңлатмалар бу ничарадан бичара дигәндәй саламга ябышу кебек кенә. Чөнки бу аңлатмаларның берсе дә аңа җавап бирми. Шулай ук безнең башыбызга бер бәла төшкәндә дә, берәр борчуыбыз булганда да, без җавапны эзли башлыйбыз, фән яки медицина җавап бирә алмаса, менә шушы гайре табигый хәлләрдән яки гайре табигый хәлләр белән идарә итүче, күрсәтүче кешеләрдән. Без аларны багучылар дибез. Матур сүз ул, багучы яки имтымчы яки эш күрүче. Әмма бу сүзләрнең артында күп очракта тора динсезлек һәм имансызлык. Менә әгәр дә игътибар итсәк, безнең татар халкының 4-5% намаз укый. Әмма 40-45% әле бу сораштыру алып барган вакытта гына да сихерчегә һәм багучыга мөрәҗәгать иткәннәре турында сөйлиләр. Димәк, менә шушы сихерче һәм багучыга йөрүче татар халкы күбрәк мәчеткә, я булмаса Аллаһы Тәгаләгә килүчеләргә караганда. Бу бит инде бик сәер күренеш. Бу табигый күренеш түгел, бу әйбәт күренеш түгел. Кызганычка каршы күп очракта бу наданлыктан килә. Менә шушы сихерчеләр, багучылар, я булмаса дин юлыннан башка юл белән дәвалаучылар, алар кызганычка каршы шайтан белән эш итәләр. Һәм үзеңнең проблемаларыңны, борчуларыңны син аларга сөйләп хәл итә диясе урынга, киресенчә шушы борчу проблема белән алардан кайтасың гына. Әгәр дә синең борчуларың, проблемаларың хәл ителгән очракта да, ул вакытлыча гына хәл ителә, я булмаса син имансызлыкка кирип китәсең. Алар, мәсәлән, сиңа ниндидер сулар эчерергә мөмкиннәр, ниндидер рәсемнәр, әйберләр язып бирергә мөмкиннәр. Әле монда мәчеткә дә бер егет килде дә, бер кыз миңа менә шушы язуны бирде ди. Үзем белән йөртергә кушты ди. Ачып карасам, гарәп хәрефләре язылган бөтен җиргә, шәм рәсемнәре ясалган, тәреләр куелган, почмакларына әллә йолдызлар ясалган. Мин әйтәм, син моны алып чыгып яндыр берәр кая, бу сихер. Менә кайбер вакытта кызлар да егетләрне каратыр өчен, үзләренеке итәр өчен шушы алымнарга баралар. Һәм бу әйберне алар зыянсыз дип уйлыйлар. Әмма сихер кылган кеше яки багучыга, сихерчегә мөрәҗәгать иткән кешенең үзенә әйләнеп кайта буларның бөтенесе дә. Һәм бик зур кайгы белән әйләнеп кайта. Хәтта бу кешеләргә үлем килергә мөмкин, авыру килергә мөмкин, фәкыйрлек килергә мөмкин. Иң зурысы имансызлык килергә мөмкин. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, шушы ише багучыларга, я булмаса сихерчеләргә кеше мөрәҗәгать итсә дә, аның 40 көн намазы кабул булмас ди. Намазы, дугасы кабул булмас. Димәк, бу кеше Аллаһы Тәгаләдән ерагая, вакытлыча. Әмма ышанса шушы багучыларга, сихерчеләргә, кулланса аларның биргән әйберләрен, бу кеше иманнан чыгып китә ди. Бу кеше кафиргә әйләнә ди. Алла сакласын. Чөнки иманыбыз безнең иң зур байлыгыбыз, һәм кыямәт көнендә бердән-бер безне коткара торган әйбер ул. Җәннәткә алып керә торган әйбер ул безнең шушы иманыбыз. Кай чакта мондый сихерчеләр, багучылар
мин Аллаһы Тәгаләдән шундый бер сәләткә ия дип әйтәләр. Шуны әйтергә кирәк. Аллаһы Тәгалә имансыз кешеләргә яки аның динен үтәмәгән кешеләргә андый сәләтне бирми, ярдәм итми. Кеше намаз укымый икән, хатын-кыз булса яулыктан йөрми икән, бу сәләтне Аллаһы Тәгалә аларга бирми. Чөнки бу кешеләр Аллаһы Тәгаләдән ярак кешеләр. Аллаһы Тәгалә әйтә: "Минем иң яраткан гамәлем ди кешенең фарыз гамәлен кылу ди. Фарыз гамәлен кылса ди, мин инде аңа якынаям ди. Әгәр кеше нәфил намазлары үтәсә, нәфил гамәлләре кылса, мин аны ярата башлыйм ди." Һәм менә бу очракта ул кешегә бирелергә мөмкин төрле сәләтләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям да әйтә: "Әгәр дә сез күктә йөргән кешеләрне күрсәгез, су астыннан йөргән кешеләрне күрсәгез, менә утырган җиреннән кай вакытта бит теге күтәрелеп очып торган кешеләр бар. Шуларны күрсәгез, гаҗәпләнмәгез ди. Сез карагыз аларның гамәлләренә ди. Әгәр дә гамәлләре дингә туры килмәсә, ул кешеләр Алла белән эш итмәсәләр, бу шайтаннан. Шайтан буларны эшли ала. Безгә үзенә күрә ниндидер бер мөгъҗиза әсәре күрсәтә ала шайтан. Мәсәлән, авыруга диагноз куя ала ул. Я булмаса синең үткәнең турында белә ала. Берәр кешене күтәрә ала. Ул кешегә каяндыр берәр җирдән ризык алып килеп бирә ала. Без аны таныйбыз. Без аны риза шушылай булачагына, булганына, әмма бу ярдәм шайтаннан һәм шушы ярдәмне ул кыла билгеле бер үзенә файда эзләп. Кешене имансызлыкка кертер өчен, алдалар өчен, хәсрәткә төшерер өчен. Кай вакытта ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Кешегә бер тапкыр ялганнар өчен шайтан 99 мәртәбә дөресен әйтергә мөмкин" ди. Ягъни кешене ялганга кертер өчен ул аңа ярдәм дә күрсәтергә мөмкин ди. Шуңа күрә кеше әгәр дә багучыга бара икән, башта багучы аңа дөрес әйберләр әйтә. Ләкин аннан соң ниндидер начар әйберләр сырый башлый, шикле әйберләр сырый башлый. Моны алып кил, тегене алып кил, менә бу корбан чал, булай ит, төнлә менә булай эшлә, монда бар дип, моны кешегә менә моны эшлә дип, яки булмаса бу кешенең бу әйберен алып кил дип сырый башлый. Менә бу очракта инде зыян килергә мөмкин һәрберсенә дә бу кешеләрнең. Шайтан кешегә ул дус түгел. Ул аңа бары начарлык кына тели. Һәм ул нәрсә эшләсә дә, хәтта файда булып күренсә дә, бары тик аннан соң зыян гына китерәчәк. Менә шуңа күрә дә сихер төшкән вакытта, кеше белән менә шушы гайри табигый хәлләр килеп чыкканда, өйдә берәр нәрсәләр шулай күренә башлаганда, әле менә бер егет килде. Күземә күренә ди, йөгереп ириләр ди, менә күз алдымда ди. Мин ди акылдан чыккандым микән хәзрәт ди. Кешегә сөйләргә куркам ди, сөйләсәм ди, психушкага ябырлар ди. Мен әйтәм, курыкма. Шушы дугаларны укы. Азан әйт шунда, намаз укы, күренмәс ди. Аллаһка шөкер иттеләр, биттеләр ди шушы дугаларны укый башлагачтан ди. Менә бары тик дин юлы белән генә шушы хәлләрдән котылырга була. Тынычлык табырга була. Җанга рәхәт табырга була. Туры юл табырга була. Һәм дә инде бу затлар сине аннан соң борчымаячак. Дин белән үзеңгә менә шушы башыңа төшкән шушы сихер бәласын дәваларга була. Моның өчен әлбәттә бөтен хәзрәт, бөтен мөселман кешесе моның белән шөгыльләнми. Бар шөгыльләнүче кешеләр. Әмма аларның ярдәмнәре ул дәресерәк һәм сине Аллаһы Тәгаләгә якынайта торган ярдәм. Шуның өчен дә Аллаһы Тәгалә безне иманнан аермасын. Туры юл белән яшәргә, Аллаһның кушканнарын үтәргә һәм сихердән, бозыклыктан ерак торырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.